Флюр апа, сезне Оренбург өлкәсендә иң оста шәл бәйләүче дип әйтәләр. Мастер-класслар үткәрәсез дип әйтәләр. Аллага шөкер. Сез менә ничек шәл бәйләргә өйрәнергә, шул хакта миңа да сөйләгез әле. Нәрсәдән башларга эшне? Шәл бәйләү инде ул бик кыен да түгел, бик ансат та түгел. Башта инде дебетләрне алабыз. Менә безнең үзебезнең Оренбург дебетләре нинди йомшак, менә менә һавадагы ни болыт кебек менә тотып карагыз әле. Шушындый дебетне алабыз инде, юабыз, эшкәртәбез менә. Әни эшкәртергә менә шундый төрле приспособлениеләр инде. Нитәбез инде шапалатып менә әзерлибез эрләргә ни дебетне. Чтобы ул тигез булсын, тиерләре булмасын. Шуны әзерләгән йомшак булсын, әйе. Алабыз да инде шуннан эрләргә эрлибез инде. Безнең шәлләр только вручную бәйләнә. Менә вручную. Шул эрлибез, башта читләр бәйлибез. Ә бу Ыршыкка, ыршыкка эрлибез. Әйе, менә ыршыкка эрлибез. Башта читен бәйлибез инде. Менә шулай готовый пряжа була инде. Бигрәк йомшак бу. Йомшак, йомшак. Дүрт кырыенда беткәч, урта башлыйбыз инде. Моннан набираем да петли, менә ниләрен, петляларын набираем, шуннан инде урта башлыйбыз. Менә бер шәлне бәйләп бетерер өчен сезгә күпме вакыт кирәк? Бер шәлне ярты ай бәйлибез. Ул бит теге тиз генә бәйләнми, ярты ай бәйлибез бер шәлне инде. Аена ике шәл бетерәм инде. Менә мин зур шәлләр бәйлим, урталарына мәчетләр төшерәм. Ни, шуннан инде әгәр дә заказ булса, храмнарда төшерәм. Шул мәчетләрем менә минем 8 Мәчет төшергән шәлем Мәккәгә китте. Субханалла, машалла, изге җиргә. Шулай. Аннан соң инде кем менә юбилейлар, юбилярларга шулай алалар инде заказ белән. Генераллар отставкага киткәндә аларга заказ бирәләр шулай. Шуларны бәйлим инде по заказу. Флюра апа, ничә яшьтә бәйли башладыгыз? 6 яшьтән менә. 6 яшьтән? 6 яшьтән бәйли башладым. Беренче класста барганда мин уже бәләкәй генә шәл бәйләдем. Менә андый гына инде. Теге Золотая осеньга бит не була шундый встречалар, не балаларның выставкалары. Шунда минем беренче шәлемне куйдылар беренче класста. И шунага бирделәр зур инде не приз. Инде куандым шунага. Кызларымны да өйрәттем инде менә шул. Алар да беренче класстан уже бәйли башладылар. Зөлфия кызым, Альбина кызым. Бөтенебез дә хәзер менә гаиләбез белән шәл шәл неен алып барабыз, шәл промыселын инде. Балаларым, улым да шунда эшли, киленем дә шунда эшли, менә кияүләрем дә. Менә Альбина кызым, Зөлфия кызым, бөтенесе дә шушы шәл промыселында. Әйтегез әле, Флюра апа, менә шәл заманында инде ул һәрбер татар кызының иңендә шәл бар иде. Әйе, әйе. Ләкин замана үзгәрү белән ничектер бит инде менә бу мода да үзгәрә диләр. Ә менә шәлне сораучылар кимедеме, юкмы? Юк, шәлне сораучы да беркайчан да кимегәне юк. Менә хәзер кияүгә чыгалар бит кызлар. Безнең гореф-гадәт бар, кайнанасы беренче тапкыр килене белән күрешкәндә, анага дебет шәл бүләк итә. Безнең менә шул гореф-гадәт. Беренче тапкыр күрешкәндә, и шул туйга алалар инде. Әле кимегәне юк бер дә шәл. Менә сораучылар бик күп. Ул бит үзенең менә кыйммәтлеген югалтмый шәл. Ул башка нәрсә тузанлы шәл 20 елга да китә. Менә миңа кайнанам биргән шәл инде һаман йөри әле. Үзем 40 ел уже, 45 ел торам. Кайнанам инде әллә кайчан вафат булды, урыны оҗмахта булсын. Ну, менә алар биргән, ул биргән шәл һаман саклана әле. Әнкәемнең инде биргән шәле саклана әле. Шулай үзем шигырьләр язам да, әнкәемнең дебет шәле, әнкәй биргән пыйманы һаман киям. Әнкәем тоже вафат, 20 ел инде вафат. Шул һаман саклана. Алар шәл кия тимәсен өчен, юсаң утырмасын өчен, аны ничек сакларга кирәк? Аны инде без бит инде юсап, юабыз шампунь белән генә. Менә шулай өстәлгә матур итеп кенә җәеп куябыз болай, нитеп инде җәеп матур итеп кенә. Шулай сакланганнан соң инде кайбер кеше банкага салып куя. Без шәлләрне, дебетне юганда өченче кат чайкыйбыз бит инде. Шампунь бетсен дип шунда әз генә суга шул уксус кушабыз. Бу бит инде сездән килгән. Әйе, әйе, безнең шәл. Балтага үткәреп карыйкмы? Әйдә карыйбыз. Үтә, үтә ул. Синеке дә шул. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Давай, давай, тарт, тарт, давай. Тартып, тартып карыйм әле. Давай. Теге монда бөтенесе дә бекләнде бит инде. Әй, әй, менә. Ә бер уйласаң, зур шәл бит инде, ә бит менә. Сезнең бит әле калфагыгызга да шәл куелган. Безнең бу бу Оренбургский бренд инде. Без үзебезне Оренбургны күрсәтәсебез килә инде. Оренбургда тагын менә нәрсә бар инде башка? Оренбург шәлләре белән данлык дан тота бит инде. Сезнең мастер-классларга күбрәк кемнәр килә, яшьләрме, өлкәннәрме? Яшьләр килә, әле Ульяновскига мастер-класска барган идек шулай. Инде өйрәнделәр нәрсә, не дебет эрләргә. Без дебетләремне дә чыбалатып бетерделәр. Менә шулай булгачтын шәл бәйләү бездә әле беркайчан да бетмәячәк. Бетми, бетми, шәлләрне сорыйлар, күп сорыйлар. Шәлләрне менә спорт, атаклы спортсменнар килә, әниләренә, кәләшләренә менә сорыйлар. Э, не, э, менә кайбер кешеләр менә бүләк итә, теге үзләрен э, не, врачлар нитә бит инде, табиблар лечить итеп не, алып калалар. Шуларга да менә безнең шәлләрне бирәселәре килә. Ул бит ул теге башка бүләк бирәсең дә, ус югалып кала. Ә шәл бит ул гомерлек. Әйбәт кенә сакласаң гомерлек, әйе. Флюра апа, сез менә шундый матур хезмәтне беләсез, әйеме? Сез аны башкаларга калдырасыз. Безнең киләчәк буыныбызга тапшырабыз, тапшырып калдырасыз. Мин сезгә шундый-шундый зур уңышлар телим. Рәхмәт сезгә Рәхмәт, әңгәмәгез өчен. Мастер-класс күрсәтеп миңа аңлатканыгыз өчен. Бик-бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт, рәхмәт сезгә менә шулай. Халык күрсен, безнең Оренбург шәле югалмасын. Шул теләктә. Һөнәребез сакласын гасырларга. Ярыймы? Хөрмәтле милләттәшләребез, сез Оренбург өлкәсендә яшәүче Флера ападан мастер-класс карадыгыз.